Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһы Тәгаләнең сәламе һәм рәхмәте барчабызга да ирешсен иде дигән теләктә программаларыбызны башлап җибәрәбез. Эфирда имамнан сырык тапшыруы. Кадерле тамашачыларыбыз, үзегезне борчыган һәм үзегез кызыклы булган сорауларны инде юлладыгыз. Аллаһ Тәгалә сезгә рәхмәте булсын. Бүгенге тапшыруда аларга җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде хәзерге вакытта туган яки киләчәктә туачак сорауларыгызны экранда булган адресларга юллагыз. Без аларга әлбәттә шушы студияда җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде студиябызга килгән кунагыбыз белән таныштырыр вакыт җиткәндер. Гаилә мәчете имам хатибы, безнең яраткан хәзрәтебез, безнең даими кунагыбыз Рөстәм хәзрәт Хайруллин. Хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Инде сезне шушы студиядә күрергә бик шатбыз. Инде тамашачыларыбыз да сезне зарлап көткәннәрдер. Сезнең бигрәк тә җавап кайтарачак җавапларыгызны көтәләрдер. Шуңа күрә әйдәгез күчик беренче сорауга. Элек кылынган җинаятьне ничек төзәтергә? Әгәр дә рәнҗетелгән кеше инде исән булмаса, истигъфар кылудан башка нинди өстәмә гамәл эшләп була? Яки элек булган урлашулар мәсьәләсен ничегрәк шишеп була икән дип сораганнар. Ул бик авыр сорау. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр беребезне кичерсен, чөнки без белмичә кемнедер рәнҗетергә мөмкин без. Һәм әгәр дә шин сүз белән башкача рәнҗеттек икән, ул исән икән, ул кешене табып гафу үтенергә, һәм ул гафу итсә, иншалла, Аллаһ тааля безнең истигъфарларны, тәүбәләрне кабул итәчәк. Әгәр дә ул кеше бу дөньяда юк икән, ул вакытта әлбәттә Аллаһ таалядан аның өчен җәннәт сорарга һәм я Раббым, шундый сүзләр аның турында әйттем, мине кичер, гафу кыл дип Аллаһ таалядан истигъфар сорарга, ләкин кыямәттә инде ул кеше гафу итәчәкме, гафу итә алмасмы, ул мәсьәлә каралачак. Әгәр дә ул мәсәлән ырлау мәсьәләсе булса, без аны кайтарырга тиешбез. Менә кемнән алдык ул әйберне, без аны кайтарырга тиешбез. Кемдер әйтергә мөмкин, хәзрәт, ул миңа бит үзе әйтте. Мәсәлән, без көчләп, әллә нинди сүзләр миңа бир дип, менә ул бит теләмичә бирде, куркып бирде. Ул да ырлау шикелле бара, шуңа күрә без аны кире бирергә тиеш. Хәзрәт, ул кеше бу дөньяда юк, нишләргә? Ул вакытта әлбәттә аның гаиләсен табырга һәм шушы гаиләсенә ул әйберләрне кире бирергә. Хәзрәт, мәсәлән, шушы 90-нчы еллар бит төрле хәлләр булган, хөкүмәттән ырладык, кемгә бирергә, кемгә аны кайтарырга, ул вакытта аны садака итеп, яки мәчет мәдрәсәләргә, яки берәр мискин ятимнәргә аны садака рәвешендә кайтарырга кирәк булыр. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля әлбәттә кыямәттә ул сорауны бирәчәк. Һәм иншалла шунда я Раббым, без кире бирдек, ниттек, нәрсә булдыра алдым, ул кешене эзли идем, гафу үтенергә тели идем, я Раббым, нәрсә булдыра алдым дип, шуны иншалла бөтенесен нәрсә булдыра алабыз, шуны эшләргә кирәк. Һәм бер безне әзрәк сөендерә торган хәдис шәрифләре бар, кая Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям кыямәт турында әйтә, кайчан бер бәндәне Аллаһ тааля чакыртыр һәм әйтер, мин бөтен синең гөнаһларыңны беләм ди. Һәм ул гөнаһларыңны мин бу дөньяда бер кемгә күрсәтмәдем ди. Һәм монда да мин сине гафу итәм ди. Синең истигъфарларны, тәүбәләрне кабул итәм ди, җәннәткә кер дип. Ягъни менә без дә нәрсә булдыра алдык, бөтенесен эшлик. Чөнки Аллаһ тааля бу дөньяда әгәр дә сезнең гөнаһын фаш итмәде икән, аны бер кем фаш итәргә рөхсәте юк, илля мәгәр Раббыбыз Алла гына. Кыямәттә дә иншалла я Раббым безне кешереп гафу итеп, шушы иншалла җәннәтләргә кертсен иде. Мәсәлән, монда язылган элек кылган җинаят дип инде җинаят бит инде ул шу урлау һәм тагын кеше рәнҗетү генә түгел, ул гомумән процесс дип әйтсәк инде, гомумән менә элек кылган җинаятләргә ни рәвешле тәүбә кылу, бу очракта инде тәүбә кылуның үз тәртибе бармы дигән сорау. Әгәр дә ул кешене рәнҗеттек икән, кешегә карата булган икән, без аны табып, гафу үтенеп, һәм Аллаһ таалядан шушы 2 рәкәт тәүбә намазларын укып, Аллаһ таалядан гафу сорыйк. Инде мәсәлән, кешенең үз гөнаһлары булса, мәсәлән, хәмер кулланган, тагын нәрсә, менә тәүбәгә килде. Тәүбә намазын укып, истигъфарлар кылып, һәм бер кашан да шуларга кайтмаска. Шуңар тәүбәне шарты булып, инде шул гөнаһка кире әйләнеп кайтмау тора. Инде шушы сорауга җавапны эзләп тапканбыз дип өметләнеп калабыз. Инде безнең тиздән хаҗ айлары якынлашачак. Менә безнең тамашачыларыбыз да шушы мәсьәләгә кызыксынып, үзләрен борчыган бер сорау җибәргәннәр. Хаҗ кайсы очракта кабул ителмәскә мөмкин? Хаҗ кылганда нәрсәдән бөтенләй тыелырга кирәк дигәннәр.
xoş olu bik zor eyber, bik ağır eyber. Şuna göre ana mene xoşga siz yazılgaç her bir meşitte xoşga dersler bulaşak. Şunda siz kilip iğreniz bütünüsün dikkat bilen çünkü anda qaydır hatta yafrakını üzerge de yaramı, tırnakta keserge yaramı şunday vakitlarda bularga mümkün. Qaşan xoş qabul bulmayın. Mene cemaatül müslimin in birinci nindi akşağa biz barabız. Mene akşa. Ol bit xoş bir kıymet. Mene nindi qayan alıngan akşa hem nindi akşağa min baram. Birinciden. İkinciden, bunda ir bilen xatın qız meselesi. Mesela ir xoşga kite iken, ol qaytqancha jitarlik, rizq, akşa qaldırırga tiyiş. Bütün akşanı jiyip, Allah Teala sizge birir deyip, bütün akşa bilen kite iken, ol günah bulurga mümkün, hem Allah Teala qabul etmezke mümkün. Çünkü bunda xatını da, gailesi de açlıkta bulup kalırlar. Hem xatın qızlarga qaytqanda, xatın qız məhremsiz, yani etisiz, irsiz, in yakın bulan iradsız, ol xoşga bara almay. Hatta biz türlü sözlerini işitemiz, Hazret mene Türk'üm bilen başqaşa, lakin ol məhremsiz deyip Peygamberimiz eytdi, galimlerimiz eytdi. Şuna göre biz galimlerge, Peygamberge karşı eytmik. Hem şunda xatın kız, yo min baribir baram deyip uylasın, Allah Teala onun xoşın qabul etemi yok mu? Hem rahmet bizden diniye nezareti bizge, bizden xoş yuşmasına qoya mene alar şunu yuştıra. Şuna göre inşallah müracaat etегез. En yakın bulgan meşitlerge kilegez, onlar sizni yazarlar, gruppalarga, türkümlerge, belki şuluk meşitten hazreti de siz biletirgan hazret sizni alıp barır, hem sizge de jingillerek bulur, çünkü bilgen hazret bilen baru köpke hayırlerektir. Indi inşallah her birimizge de Allah Teala özünün yurtuna, şuşa kabatullaga, hoşlıkları nasip eylesin. Şuşa tilekte biz aytagız ikinci soruga da köşik. Bulay dip yazarlar, Qayşaq мәчеткә кергәндә Коръән ятлаучыларның кычкырып ятлауларын ишетеп, намазны камил рәвештә укып булмый. Мондый чиракта нәрсә эшләргә кирәк дигәннәр. Umuman cemaat ol tüp edep ahlak kaidesi hem ol Kur'an oku kaidesi eğer de biz meşitte mesela özümüz gene bir neçe Türk'üm hem Kur'an yatlıyız elbette tavuş bilen okunan savabı inşallah günahı bulmaz. Lakin biz birer kişi namazga kirgen biz tavuşa bizne tışırırga tiyejbez çünkü ol namaz ol Rabbimiz Allah bilen sileşo. Kişi Allah Teala bilen sileşe emin ol vakitte nindi tavuş şağıram. Hatta Kur'an okusamda, yani bu kişinin sileşuna min ziyan kitirem. Şunda biz ezrek tavuşabızını nitik, tışırık, hem kişi rahatlanıp namazın okusan. Ol oku bitirgeç kite iken onları tavuşun kotarıp okusak rıhsat. Bu indi bizden köbərək şol mədrəsədə ilim alış şəkillərə dəyən tək bir kengəş bulub tursun idi. Çünki şundan da mənə yaxın tirədə mədrəsə bulğan kişilər alар yaxınдағы məscidə kirib Qur'an oxub nitib, әле ул тагын bir yaxşı yağı var. Qaşaqda namaz oqratı, naq mənə Qur'an тыңларга ayırımına kirəgə yarı bit инде, дәйме? Ярый. Kimdə mənə tanışlarım var, алар naq mənə şундай məscidlərə kirib oturub şağam deyirlər tək birər сәгатендә күңелгә ул Avulda işkar bulup sanalamı mesela? Allah bilse, Allah bilse. Indi şuşunday yaxşı, pozitiv notada edəgəz ikinci soruğa köşik. Kişi maqtav edəpləri nindi? Mənə kimdendir maqtaysa kilə deyib aytacaq indi. Həm şuna soruğa onda kişinin maqtav edəpləri. Elbette Resulullah Seyte sizni maqtasalar deyil, siz balşıqını alıp, tufraq alıp gözlerine taşlağız deyip, çünkü göz tiyməsin, şunda əgər də maqtarğa kirək ikən, o vaxtda Subhanallah eytib maqtağız, Təbarakallah deyib maqtağız. Məsələn, Elhamdülillah, Subhanallah, Allah Teala sizgə nindi matur tavuş bergən, Subhanallah neçək sizgə şuşa kulmək kilişə, Subhanallah nindi sizdə matur yavlığığız, şuşa Subhanallah, Elhamdülillah, Təbarakallah degan sözlərin Allah Teala'nı zikr etətirən sözlər bilən maqtayıq. Şunda əgər də bizni maqtaylar cəmiyyət, biz öz irəgə bizgə qarıyıq. Əgər də bu maqtav bizning təkəbbirlikni qaralım nindi yaxşı ikən, o vaxtda cəmiyyət biz şuşu maqtavdan qaşıq. Qaşıq, çünki Allah Teala bizni bilə. Köpmən bizning xata günahlarımız həminə bir galimdən işitəm, bir galimni maqtaylar da, siz mənim günahlarımı bilgən bolsaq, siz məni bilən hətta qul sozub isənləşməsək idiniz deyil. Şuna görə mənə hər birimizdə günahlar var, biz көрінәтірған əybirlər var, көрінməytirgan əybirlər var, şuna görə көрінməytirgan əybirlərini Allah Teala ғafu qılsın idi. Hazret tağımda şunday bir termin var, ғıжыплік deyib. Ул нәрсә турында гомумән
аңлатып китмәссез микән? Ул әгәр дә без тел мәсьәләсендә карасак, ул әзрәк гарәп теленә кайта бит, ул гаҗәп дигән сүзеннән, гаҗәбә дигән фигыленнән алынган. Без гаҗәпләнәбез, нитәбез. Әлбәттә, ләкин барыбер нинди нәрсә булмасын, без Аллаһ Тәгаләне зикр әйтеп, Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен искә алып, аны әйтик. Мәсәлән, кеше үзен үзе мактада бар бит инде, әйме? Кешегә иң якын кеше үзе бит инде ул. Иң яраткан сүз аның исеме һәм иң яраткан сүз мин дигән сүз дигәндә әйтегән. Мин эшләдем, мин эшләдем, мин булай иттердем дип, мин карар булдырам икән. Кара мин тырышсам эшләйм икән. Менә бундай очракта кешегә нинди киңәш биреп була? Әлбәттә, шул ук сүз үзебезне әйтәләр бит, үзеңне мактамасаң кем мактасын дип, шунда әлхәмдүлиллаһ дип әйтик. Чөнки менә бу булдыра торган сәләтне кем биргән? Алла биргән. Мәсәлән, матур итеп укый торган тавышын кем биргән? Аллаһ биргән. Бөтенесен Аллаһ биргән. Шуңа күрә Аллаһга шөкер, Аллаһның рәхмәте белән булдыра алам икән. Аллаһга шөкер, Аллаһның рәхмәте белән кара нитә алам икән дип, менә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт сүзләрен әйтик. Чөнки аны бирүче Аллаһ. Һәр нәрсә Раббыбыз Алладан. Безнең мәсәлән балаларыбыз барды, мәктәптә мәсәлән 5 алып кайттылар. Берсе 4 алып кайтты, берсе 5 алып кайтты. Менә бу очракта дөрес итеп инде сез менә гаилә мәчете имам хатип буларак бу инде гаиләгә дә кагылышлы сорау. Дөрес итеп ничек итеп мактарга менә берсе 4 алган, берсе 5 алган, ул ягы да бар. Анасын гел мактап тутырырга, ләкин мәсәлән азрак мактарга, ничегрәк урта бер юлны табырга бу очракта? Юк, аны һәр баланы тигез күрергә кирәк. Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem дә шулай ук тигез күргән, кочаклаган, үпкән. Менә нишләптер без бит хәтта уялабыз үз балаларыбызны кочаклап, үбеп алырга. Менә психологларны карасаң, менә үзебез хәтта үзем дә игътибар итә идем, кайбер баланы кочаклагач, ул озак кына сине кочаклап тора. Ягъни анарга бу мәхәббәт җитми, кайдыр матур сүзләр җитми нәрсә, аннары гына җибәрә. Менә сез дә балагызны кочаклагач, ул сезне җибәргәнчә җибәрмичә торыгыз әле. Кемдер кочаклады да нитте, яме әле үбеп китте, хәтта кочакламыйча. Менә ул вакытта җәмәгать без балаларны тигез күреп, һәм яхшы Аллаһга шөкер, дүртле булды. Син булдырасың, без беләбез, Аллаһның рәхмәте белән, син дә булдырасың, бишле булды. Менә алар арасында бер-берсенә нәфрәт уятмый. Ин мөһим шул. Чөнки берсен мактагач, берсен арашкач, алар бер-берсе белән сугыша башлыйлар. Без бит әти, әни алар белән гомер буе булмыйбыз. Без бит бу дөньядан китәбез. Алар үзләре кала. Шуша бер туганнар, аннары без киткәч талашсалар, аны бит күп күрәбез. Хәтта җиназага килгәндә, әле мәсәлән, бер җиназада әле әниләрен юып бетермәделәр. Әле әнинең гәүдәләре ята. Анда кызлары бу мин бүләк иттем, бу мин бүләк иттем дип мөлкәтне бүлә башладылар. Әле әниләрен җирләмәделәр. Шуңа күрә җәмәгать шундый хәлдә булырга мөмкин. Шуңа күрә без Аллаһ исеме белән менә балаларыбызга да, әгәр дә без менә галимнәребез әйтә бит, балаларга бәләкәй чагында Алла турында сөйләмәсәк, алар улайгач, без Аллаһга алар өстеннән зарланырбыз. Карале, Аллаһ, нишләп шулай килмиләр дә, хәбәр юк, хәлне дә белмиләр дип Аллаһга зарланырбыз. Шуңа күрә бәләкәй чагында менә укый торган мәктәптәме, кая йөриләрме, укыйлар институт, академияларда без аларны мактыйк, аларга менә шушы Аллаһ сүзе белән мактыйк. Аллаһга шөкер, Аллаһ Тәгалә сиңа дүртле алырга насыйп иткән. Ю менә укытучы мен дөрес куймады, мин бишлегә бирдем. Аллаһга шөкер, Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәне күрә бит. Иншаллаһ Аллаһ Тәгалә савабын бирер, бәлки ул дүртле, ләкин савабы бишле шикелле. Менә шуны әзрәк без күчерик, бала белсен, бишлене алгач савабы, дүртлене алгач савабы, теге мәктәптә талашкач гынахы, менә ул әйберләрен белсеннәр иде. Мәсәлән, кичәгенә безнең теге балалар бит өч малай, алысы кызыбыз инде студент, өч малай мәктәптә укыйлар һәм төпчек малайның 1нче класс төркемдә анда язалар әниләр, ниндер бар бер-ике җигет, хулиган һәм башкаларны рәнҗетәләр. Шунда инде әниләр бер-берсенә нитә һәм менә һәр бер әни өчен безнең балабыз иң яхшы.
Нинди кем булсын, иң яхшы. Шуңа күрә менә бала башкаларны рәнҗитә икән, анарга нәрсәдер җитми. Бәлки безнең мәхәббәт, менә кочаклап алу, үбеп алу, әзрәк мактап алу аларга җитми. Әлбәттә, вакытыбыз юк, хәзрәт. Ике эштә эшлим, хәзрәт. Шулай ничек кайчан аларны кочакларга? Юк. Менә без бит гел ашыгабыз. Кочаклап ал да, менә ул сине җибәрмичә җибәрмә. Карыйк җәмәгать, менә һәрберегез шушы үз балагызда карыйк. Шунда иншалла без улайгач алар да килеп безне кочаклап үбеп алырлар дип өметләнәм. Инде менә хәзрәт әллә өстәрәк шешеп киткәник мактану турында. Әле ул теге артык мактап аткач кеше тәкәбберләнә башларга мөмкин. Менә мине мактыйлар, мин булдырам дип, һәм безнең алдагы тамашачыбыз шулай сорау биргән. Тәкәбберлекне ничек җиңәргә була? Берәр гомуми ысуллар бармы? Мәсәлән, йөрәк чирләрен ничек күреп алырга дигәннәр. Менә аны үлчәү шикелле ясыйк. Менә берәр әйбер күргәч, безнең турында нәрсәдер әйткәч, без үлчик, каралы. Менә бу ничек миңа зыян итә. Мәсәлән, кемдер мине ырашты да, мин әзрәк тәкәбберләнеп алам, минем йөрәктә тәкәбберлек бар. Тәкәбберлек бар. Менә шуны даваларга кирәк. Ничек даваларга җәмәгать? Менә Аллаһның рәхмәте белән, Алла Тәала сакласын, без бит ничектер менә үз туганнар, якыннар белән аралашабыз да, без шушы өстән генә күрәбез. Өстән генә күрәбез. Ә безнең дөньяда менә гел өскә карап теге депутатлар, президентлар, олигархлар, ничек яшиләр. Ә без әзрәк башыбызны төшереп аска карыйк әле. Аска карыйк әле җәмәгател муслимин. Чөнки менә Рамазан ае бит нәрсәгә өйрәтә, фитра садакасын алып, менә шундый мискин ятим гаиләсен табып, аларга шушы ризык китереп, ул гаиләдә бәйрәм итсен. Ул гаиләдә бәйрәм булсын. Һәрбер мәчетләрдә бар список, кая мискин ятимнәрнең исемлеге, шунда сез аны алып, менә шушы гаиләләргә кирип карагыз әле. Кирип карагыз әле җәмәгател муслимин. Шунда безнең тәкәбберлек юкка чыгар. Менә әзрәк аска таба карарга кирәк. Өскә карамагыз, аска карагыз. Шунда иншалла бу безнең тәкәбберлек өчен давасы булыр. Шулай менә сорауның икенчелеше бар иде. Гомумән кешенең йөрәк чирләрен ничек күреп була дигән. Менә теге мәсәлән кеше ничегрәк үзендә шушы йөрәк авыруларын таба ала. Мәсәлән, кара бу авыру икән, ич мин белмәгәнмен. Монсы да шундый авыру икән, монсы мондай авыру икән, монсы тәкәбберлек икән, монсы мактану икән, монсы тагын нәрсә дип анда. Менә шушы үлчәү аша гына, менә кайчан без бөтен үзебезнең гамәлләребезне, сүзләребезне үлчибез. Мәсәлән, безне ырышкач без нитәбез, еш кына үзебезне мактыйбыз. Мәсәлән, хәтта менә автобуста, метрода барганда, әгәр дә мин башкалардан яхшырак каралы әле дип шулай утырабыз икән, ул йөрәк шире, гайбәт сатабыз. Кемнедер шәймибез, ул да йөрәк шире, Алла Тәала сакласын. Менә шуңа шушы ширләр шулай үлчәп карап кына күреп була. Үзебезгә әзрәк критик форматында карыйк, үзебезне тикшерик, нитик. Мәсәлән, мин икенче кешедән нәрсә белән яхшырак? Шапан кию беләнме? Шалма кию беләнме? Юк. Юк, бәлки ул Алла алдында яхшырак, ә мин иң гөнаһлы кешедер. Алла сакласын. Шуңа күрә менә шуны һәр вакыт нишләп, каралы ничек зур машинада йөри, нишләп мин шулай йөрмим. Игътибар итмик, нәрсәгә анарга игътибар итәсең. Аллаһа шөкер, Алла Тәала сиңа нәрсәдер биргән. Бүгенгә ризык бар. Әлхәмдүлилләh, шөкер итик. Чөнки Аллаһ Тәала нәрсә ди? Ләин шәкәртум ләзидәннәкум. Әгәр дә шөкер итеп торсагыз, мин сезгә күбәйтеп бирермен ди Раббыбыз Алла. Шуңа күрә башкача әлбәттә бу ширләрне күреп булмый, һәм тагын бер юл шушы изге кешеләр белән бергә менә шундый гыйльми мәҗлесләрдә катнашып, шунда вагазларны тыңлап, әкрен-әкрен бу шир безнең йөрәктән чыгачак, Алла бирсә. Инде чыннан да Аллаһ Тәала һәрберебезгә дә, сезгә дә, безгә дә шушы җаваплар белән вагазләнергә насыйп булса иде, бигрәк тә инде менә шушы борчыган кешегә борчымаса шундый сораулар бирмәсләр иде. Инде менә шушы борчылып, кызыксынып язган кешеләребезгә, тамашачыларыбызга файдалы мәгълүмат булып барып ирешеп, аларның шушы йөрәк чирләреннән азат булырга насыйп әйләсә иде. Гомумән Аллаһ Тәала һәр авыр юлдан чыгу юлын насыйп әйләсә иде. Инде хәзрәт икенче сорауга күчәбез, ул булайрак яңгырый. Социаль челтәрләрдә кеше аккаунтларына керү, аларны тикшерү дип саналамы?
Мәсәлән, Instagram булсын, ВКонтакте булсын, карап чыгыйм әле бүген нәрсә эшләгән икән, нәрсә кылган икән. Бу кешене тикшерү булып саналамы? Алланың рәхмәте белән бу яңадан безнең ниятебезгә кайта. Нинди ният белән без итәбез? Хәтта садака бирү дә, мәсәлән, изге эш бит, мин садака бирәм. Менә ул садаканы нинди ният белән бирәм? Әгәр дә менә рия, тәкәбберлек, башкалар күрсен, селфи ясап, менә мин садака бирдем дип, ул садаканың әҗер савабы юк, гынахы гына, Алла сакласын. Шул ук, мәсәлән, мин үземдә кайбер төркемнәрне карап барам, кайбер мәчетләрне карап барам, өйрәнер өчен. Каралы булар булай эшли икән, бездә шулай эшләп карыйк әле дип өйрәнер өчен. Ягъни минем ниятем өйрәнергә, таны гылым алырга, кайбер галимнәргә мин нителгән, аны бит көн сайын карап булмый, шуңа күрә бер көн үткәч карап теге вагазларын, матур сүзләрен карап чыгасың өйрәнер өчен. Шуңа күрә менә ниятка карап. Нинди ният белән сез керәсез, нинди ният белән карыйсыз. Әгәр дә бүген кем белән йөргән, кая булган, нинди бүләк алган икән дип карасак, җәмәгать гомумән менә ул бит кайбер шушы әйберләр фальш әйберләр дип әйтик микән. Чөнки ул мәсәлән без шушы матур теге дизайнерский киемнәр кияләр, әллә нинди матур кибетләрдә әйбер алалар, ул бит реклам. Ул бит аның өчен акча ала. Ул күлмәге аның иендә булган шифонерда юк. Ул менә кибеттә кия дә, тишерә дә, менә шушы кибеттә алдым да китә. Шуңа күрә менә шундый реклам әйберләрне карамасагыз, алардан китсәгез хәерлерәк, гади тормыш өйрәтә торган, мәсәлән, ирләр өчен берәр һөнәр өйрәтә торган, кызлар өчен берәр һөнәр, берәр әдәп, ахлак өйрәтә торган төркемнәрдә булыгыз. Менә шундый матурлыкны сата торган әйберләр, ул реклам җәмәгать, ул акча, ул бизнес. Шуңа күрә сез аны карап үзегезгә зыян гына китерәсез. Инде без бу чиракта безне карагыз, кадерле тамашачыларыбыз дип әйтә алабыз, шулай бит? Хузур ТВ. Рәхәтләндереп. Чөнки без сездән килгән сорауларга җавап кайтарырга тырышабыз, аларны язып торыгыз, Рөстәм хәзрәт һәм калган студиябызның кунаклары без аларга җавап кайтарырга тырышабыз. Рөстәм хәзрәт, алдагы сорау: хәләл булмаган итне хайваннарга ашатып буламы? Мәсәлән, дуңгыз итен дигән. Гомумән җәмәгать, менә мәсәлән, безгә китерделәр күчтәнәш, колбаса. Дуңгыз колбасасы, хәләл булмаган харам колбаса. Хәтта тавыктан ясалган булса да, әгәр дә аның язуы хәләл юк икән, ул харам җәмәгать, ул ярамый. Мишләргә яхшы, кыйммәтле колбаса, хәзрәт балаларыма бирим әле, күршемә бирим әле, хайваннарга бирим әле дип ярамый җәмәгать. Ярамый. Ягъни менә ул вакытта без бу харам әйберен берәр әйбер җиргә чыгарып калдырыйк. Мәсәлән, теге шүпкә әйләнмәсен, берәр җиргә калдырыйк та киттек. Безгә харам кирде икән, мәсәлән, харам акча шикелле, харам әйбер шикелле кирде икән, ул бездән китсен. Ул бездән китсен. Шуңа күрә безнең хайваннарыбыз да, безнең нәрсәләр дә хәләл ашасын иде. Мәсәлән, шул ук әти-әниләребезне искә алыйк, әби-бабайларыбызны искә алыйк, хәтта курбанга сарыкны чалырга сатып алалар, бер ничә көн үзләрендә тоталар, ашаталар. Ягъни харам ризык курбанга кирмәсен, харам ризык курбаннан чыксын дип. Менә ул әйберен дә без дә тырышыйк, нинди юл белән безгә харам кирмәсен. Кирде икән, без аны капкадан чыгарыйк та, капка янында анда калдырыйк. Кемгә кирәк, ул алсын, ләкин я Раббым, минем хәлем юк, мин аларга игътибар итмим. Нимәгә инде үзебезнең кошкортларга түгел, этләргә дә, берни шундый йырткыч хайваннарга да лучше бирмәскә инде. Бирмәскә иншалла. Инде бу сорауга җавап тапты дип өметләник һәм алдагы сорауга күчик иншалла. Әгәр дә диндә процентлар белән эш итәргә ярамый икән, нинди рәвештә кайсы банкта акча саклап була дигән, менә акчасы булган беразна кеше. Саклау мәсьәләсе җәмәгать монда яңадан ниятка кайта. Әгәр дә хәзрәт менә хәзер инфляция, без менә банкка салабыз да, ул инфляцияны имеш каплый, тагын нәрсәләр, җәмәгать ул безнең мәсьәлә түгел. Аллаһ Тәгалә аның турында ярамый дип әйтте. Шуңа күрә башка нинди ният? Ырламасыннар дипме? Әгәр дә ырламасыннар, анда бит заявление бар, сез язасыз заявление, миңа процент кирәкми, менә 5% вклад булсын дип, шунда сез хәл итәсез. Шуңа күрә хәтта без карточка ачканда да яза алабыз. Юк, миңа процентны кирәкми дип, миңа начислять итмәгез дип. Менә ул мәсьәләне карагыз, ниятка карап. Әгәр дә хәзрәт инфляцияны каплар өчен бит ул, җәмәгать барыбер ул процент, Алла сакласын. Инде шундый
төгәл генә җавап булды, чөнки чыннан да бу очракта теге фикhi сорау монда инде теге монда да барып булмый. Әйдәгез шуңа күрә алдагы сорауга күчәбез. Хәзрәт шундай кызыклырак сорау яки авыррак сорау дип әйтим инде, ләкин без безнең редакторларыбыз белеп куйганнар инде моны гаилә мәчете имам хатибына бу сорау яңгырарга тиеш дип. Мисияр өйләнешүе нәрсә ул дигән. Һәм гомумән теге ничегрәк карыйбыз андай никахларга. Гомумән җәмәгать әлбәттә яңадан ниятка кайтабыз. Әмма нинди ният? Бу нәрсәне аңлатырга кирәк. Нәрсә ул кашан ярар? Мин сиңа кияүгә чыгам. Миңа бер нәрсә кирәкми, айга бер тапкыр килсәң җитә, акчаң да кирәкми, нәрсә дә кирәкми. Миңа исем, что мин менә кияүдә. Җәмәгать, әлбәттә бу фикерләү, бу дөньяның фикерләве. Без мәңге торырбыз дип, менә бу мәсәлән минем ирем, бөтенесе бармак белән күрсәтел. Кайчан син кияүгә чыгасың? Әмма нишләп менә башкаларда миңа балалар да кирәкми, миңа бер нәрсә кирәкми, минем бөтенесе бар, все миңа менә шушы театрга бер тапкыр барып кайтыр өчен кемдер мине кулдан тотарга тиеш дигән шикелле. Җәмәгать әлбәттә дин ягыннан әгәр дә никахның шартлары үти икән, ул халал була, ул рөхсәт ителә. Ләкин хөрмәтле кызлар, кемнәр менә ул сорауны сезгә җибәргән, нәрсәгә ул? Менә ул бит хәзер ярар сезгә 30-40 яшь. Аннары сез бит олайгач, 60 яшьтә булгач, башкалар ыныклар белән мактанып, теге Инстаграмга куярлар. Сез айга бер тапкыр ирегезне күреп торырсыз. Балалар да юк, бер нәрсә юк. Менә ул нәрсәгә инде? Чөнки ул киләчәктә яхшы әйбергә китермәс. Киләчәктә гомумән Аллаһ субханаһу ва тааля бу дөньяны шулай яраткан, һәр берсе пар булып торырга тиеш, иншалла балалар булырга тиеш, оныклар булырга тиеш, бөтенесе булырга тиеш. Аллаһ тааля шулай яраткан. Шуңа күрә менә бу канунны без әзрәк бозмыйк, булсын ул. Булсын, шуңа күрә гаиләне кырсагыз, менә төгәл ният белән гомер буе аны белән бергә торам. Алла бирсә анарга күп балаларны табырмын. Иншалла бәхетле әти-әни булырбыз. Алла бирсә бәхетле әби бабай булырбыз дип нитү. Әлбәттә без аны ишетәбез качан менә уже теге бизнес-вуменнар бит, кызлар бит сайлый, кияүгә чыгарга, карьер, бизнес-вумен, машинасы бар, ие бар, бөтенесе бар. Но ире юк. Зина кылырга гунах ярамый. Менә шундый фикерләр килергә мөмкин, ләкин ул хатын-кызларга зур насихат, чөнки ярар сез хатын-кыз буларак бер 10, 20, 30 ел ул сезгә карар, килер, үз хаҗатын үтәр, ләкин 30-20 елдан соң сез инде олы апага әйләнгәч, яңадан үзегез калырсыз бит. Яңадан үзегез калырсыз. Чөнки менә шундый никахка риза булган җигет тә ул бит башка яшьрәк кызларны, шундый бизнес-вуменнарны табыр. Менә шуңа күрә шундый әйберләрдән без сак булыйк. Иншалла тулы гаилә булсын. Чөнки монда мәсьәлә чыгарга мөмкин шул ук икенче, өченче хатыннары. Менә ул тулы, хәтта икенче, өченче хатын булса да тулы гаилә булсын инде, я Раббым. Чөнки мәсәлән, өченче көн берәү мөрәҗәгать итеп, хәзрәт, менә бер туган сеңлем нәрсә ди, заявление яза, никахны бозсыннар дип нишләргә, мәсәлән нәрсәдә ире икән теге сулга барып кайтты, хатыны ниткән, бу инде сабырлыгы күпме җиткәндер, аннары теге хатынга китте, никах укыттылармы, юкмы белмим, ягъни бусына талак бирергә әзер, теге белән торам дип әзер. Менә ул вакытларда җәмәгать Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән бит нәрсәләрне 2 хатынлык. Ягъни монда да синең балаларың, анда да синең балаларың. Аллаһ Тәгалә синең гынахыңны ачты икән, син аны хәләлгә әйләндереп, менә хәләл рәвешендә тор. Менә ул мәсьәләләрне дә җәмәгать без карарга тиешбез. Чөнки шунда тагын бер әйбер чыга, кашан теге бер кем белмәсен, менә без никахын укытык та бер кем белмәсен. Ул да җәмәгать нәрсәгә? Чөнки әти-әниләрне чакыртып, шушы кызның кулларын сорап, шулай матур итеп никахның дәрәҗәсен күтәрик, никахның дәрәҗәсен хөрмәтле яшьләр төшермәгез.
Нәшеннән дә шушындай сораулар, алар менә никахның дәрәҗәсен теге төшергән кебек, чөнки никах инде ул никах дигән сүзне ишеткәч ничектер теге зур, олуг бер бәйрәм, инде килешү, олуг килешү дип әйтгәндә күз алдына килә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә кемнәрнең парлары юк, матур парлар насыйп әйләсен, хәләл парлар насыйп әйләсен, инде кемнәр парлашканнар, Аллаһ Тәгалаларга озын матур гомер насыйп әйләсен. Амин. Инде киләсе сорауга күчәбез. Балалар Коръәнне ятларга, өйрәнергә теләмәсәләр, аларда дингә карата мәхәббәтне ничек уятырга? Бәлки бер ятланган сүрә өчен берәр бүләк бирергәдер дигәннәр. Юк, яхшы, аны менә бит бала нәрсәдер тели. Хәзерге бала нәрсә тели? Телефонда уйнарга, компьютерда уйнарга, һәм сез бит барыбер күпмедер анарга вакыт бирәсез уйнар өчен. Шунда бәлки шарт итеп куярга яхшы улым, теге мәсәлән, велосипед сырый, башка әйбер сырый, яхшы улым, мәсәлән, бу әйберләрне ятлыйсың икән бирәм. Баштан ул теге сатып алган шикелле, ләкин ул бәләкәй вакытта ярыйдыр, аннары барыбер аның мәхәббәтләре булыр. Һәм бу өйрәнгән сүрәләр, дугалар бөтенесе башында булыр, һәм иншалла бер да улаларны онытмас. Бер гаиләдә күрдем, шундый рәсем, алма агачы, һәм анда карыйм 30 алма. 30 алма. Һәм 30 сүрә, 30-нчы пәрәдә бит, 30-нчы җүздә шушы хатırlamыйм инде ничә алмасы, ялгыш әйттем 30 дип, шул бер төрле, ягъни бер пәрәдә булган сүрәләрнең саны. Нәрсә бу дип сорагач, хәзрәт мәсәлән, кул хуалла ятлады, куйдык, Нәсне ятлады, куйдык, Фәләкне ятлады, менә бөтенесен ятлап бетергәч, без сөйләштек, бер зур бүләк булыр. Нинди мәсәлән, велосипед булыр, сәмәкәт булыр, менә шушы әйбер булачак дип, һәм бала шунарга риза булып тырыша. Шуңа төрле юлларны табыйк белән нәрсә ярата икән, без шуны белән әзрәк алдап, майлап, дингә таба аны өндик. Инде бу сорауга җавап табылды, чөнки балаларыбыз, ул безнең киләчәгебез, чыннан да без аларга дингә карата, мәрхәмәтлеккә карата юлларны ачып җибәрсәк иде, Аллаһ Тәгалә үзе булышса иде. Алдагы сорауга күчәбез. Егет белән кыз танышканнар ди. Бу шундый бер хикәяви сорау хәзрәт. Егет белән кыз танышкан ди. Ләкин моңынча егетнең баласы бар ди. Кайчан бу хакта хәбәр итәргә кирәк? Аның турында иң башта ук әйтергәме, яки никах турында сөйләшә башлагачмы диелгән? Менә Аллаһ Тәгаләнең исеме бар Гадил, Ал-Адил. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ул гадилле. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә гадиллекне дә ярата. Менә ярар әйтмәдек. Хәзер бу кыз бу җегетне ярата башлады. Аралашканда һәм мәхәббәт уянды. Хәзер бу әйткәч, кыз бит моны ярата инде, нишләргә алдады булып чыкты. Шуңа күрә менә алдан ук бу бит без барыбер хәзерге дөньяда бөтен нәрсәне белеп була. 7 буынга хатлы белеп була бит. Хәзер интернет бөтен нәрсә язылган, кем белән йөргән, хәтта менә үзегезнең Instagram битләрен ачыйк әле, карыйк. Анда берничә тапкыр шулай итсәң, бу җегет белән йөргән. Анда нәрсәләр генә юк, үзебез куеп барабыз бөтен нәрсәне, шуңа күрә сәр юк. Шуңа күрә бу җегеткә дә менә ул сезнең балагыз. Монда сезгә кирәк шундый хатын булачак, сезнең балаларыгызның булачак әни, һәм бу балага да үги әни булачак. Әгәр дә ул сез хәзер алдап нитсеп, ул хатын-кыз сезнең улыгызны, кызыгызны яратмаса, менә теге Золушканы карадык бит, һәм сезнең балагыз шундый дәрәҗәдә булса, нәрсә булыр? Шуңа күрә менә бөтен теге әйберне алдан күрсәтү хәерлерәктер. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ул курка бит, хәзрәт риза булмас. Сез алдагач риза булырмы? Булмый әлбәттә. Кемдер менә бер гаиләне беләм, әйтәм, сез әйттегезме, сезнең бу икенче никахыгыз, балалар бар. Ул белә ди, ләкин әти-әни белми ди. Вакыт киләчәк бит, әти-әни дә беләчәк. Әти-әни белгәч, бу кешедән начаррак кеше булмас, чөнки алдады. Хәтта әйтмәде бит инде. Алдамадым, хәзрәт. Мин әйтмәдем генә. Менә аны минемчә алдан әйтергә дә, минем анынча никах булды, минем балаларым бар. Менә шундый хәл.
ашыктан. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля ул вакытта хәерле кешене китерер. Кем каралы балалары бар икән, барыбер ул балаларга мин әни булырмын, карармын, нитәрмен. Аллаһ Тааля хәерле кешене бирәчәк. Менә кемнәр шулай гына йөри торган, Аллаһ Тааля үзе алып китәчәк. Шуңа күрә ул өчен Аллаһдан уялмыйча, кешеләрдән уялмыйча хәбәр итеп, әйе минем бар. Шуңа күрә менә хәзер бит ул йөргәндә ничә шәшәк бүләк күпме иткән, күпме шоколадка, күпме нәрсәләр бүләк иткән, бөтен әйбер юкка исрафка китмәс өчен алдан әйтсен иде. Киткәне китсен, калганы калсын. Иншалла шулай булсын инде. Инде без алхамдулилlah инде беренче биттәге сорауларга җавап биреп бетердек бугай. Киләсе сорауларга да күчик. Аллаһ субханаһу ва тааля тагын да якынрак булырга теләсәң, ягъни Аллаһ субханаһу ва тааляга тагын да якынрак булырга теләсәң, нинди өстәмә намазларны укып булга дигәннәр. Elhamdülillah, nafil namazlar bik köp. Allah'ın rahmeti bilen, mine huzur naşriyatı çıkargan Gıybadetül İslamiye kitabını alırız. O internette da var, huzur shop aşağıda onu satıp alıp bula. Hem şunda mine nafil namazları deyip onlar beyne itip mesela irtengi namazından sen kıyaş şıkkaş dindi namaz okula, ondan sen dindi namaz okula. Qaysı mesela ile namazın tağın nafil namazları var. Mesela ikindi namazı aldığından var. Mine şuşuların vakit Tağız var iken taraşağız, oqağız, hem inşallah nur istene nur bulaşaq. İnşallah. İndi Rüstem Gazi etip gittiğinde Allah'ın koyan tavbı bula. Şundan da huzurunun özünün kibitleri var, yaki bulmazsa internet aşağı, mesela siz Qazında tügüldü, yaki Gümmet Rasida tügüldü. İndi anlısı o vakitte qaybir kitaplarının elektro variantları var, qaybir kitaplarının sayt aşağı zakaz bir bula hamana bula jibereşekler. İnşallah nişekkene bulmasın. Şundan da kitaplarını alayıq, uqiyıq, ilim alayıq. Kileşekte özü bizge uk, şuşu ilimler zor dərəcələrə erişəyə nasib bulacaq. Amin. İndi sorau şundayıraq, kişi ölgəş, közügə şüpürək ölərgə, mərhumның fotolarını qaşırırğa, əyləndirib qıyırğa kirəkmə deyilgən. Həməli şulayıq üstəb sırıysım kilə, qaybir yaqlarda, məsələn, biraz ғına tuğlara qavdəli kişi bulsa, üstünə nisə qədər qaşı da qoyarlar əli. Şundayıraq sərələ. Portretlarga qaytqanda, аны biz bilamiz, portret ilərgə, qoyarğa, mənə күренә торган җирдә ярамый. Аны, мәсәлән, альбомда тотарга ярый. Шуңа күрә ул аш вакытымы, башка вакытмы, гомумән аны өйдә шулай итеп тотмагыз, чөнки фәрештәләр керми. Фәрештәләр кермәгә шайтаннар керә. Хәзрәт, менә шундый зур, матур бит бу бит, минем менә матурым, миңа портрет бүләк иткән иде. Ярамый, аны әйләндереп, нитеп, менә гади вакытларында да, хәтта кайгы булмаганда. Көзгө мәсьәләсе, ул бәлки безнең гореф гадәтебез, чөнки мин аны белмим, но актарып карармын, бәлки сүннәткә нигезләнгәндер. Но бездә шундый әйбер бар инде, теге сүрәт булмасын дип максаттан, хәтта телевизорларында да ябабыз. Ул бер әйбер. Аллаһка шөкер, шундый гадәт кергән, шулай эшләсеннәр. Кайчы кую, башка әйбер, ул нәрсәдән, чөнки бездә булгалый ки, мәйит идә куна. Идә куна, кунгач ул барыбер зиян күрә. Шушы аның гәүдәгә, ягъни шушы ашказанда булган ризыклар нитмәсен, аны менә салкын әйбер куялар. Кайдыр пычак куялар, кайдыр хәтта күргәнем бар, суга салкын су нитеп теге боз шикелле аны гәүдә янына куялар. Ягъни бу саклау усуллары. Саклау усуллары, аларны куллансалар зияны юктыр иншалла. Чөнки теге мәйтнең тәнен сакларга кирәк, бозылмасын, нитмәсен. Идә хәзер менә кышкы отоплениедә бик сүндереп булмый. Бөтен җирдә морглар юк, менә иртәнгәгә хәтта тотарга була. Шуңа күрә идә саклаганда менә кемдер кайшы, пычак, салкын сулар куеп, менә хәтта теге карлар куялар. Менә ул теге саклау усуллары, аның гынахы юк иншалла. Бу инде теге ни өчен кулланганны, ни өчен куйганны белеп Чөнки мәйт юучылар белә, аны әйтә, шулай нитегез, теге салкын әйбер булсын. Чөнки кайбер җирдә ул теге гореф гадәт кенә булырга мөмкин. Нәкъ менә кайшы кирәк, нәкъ менә булай куйра, теге бүтән шәй ятарга тиеш түгел дигән. Тәнен саклар өчен. Иншалла инде шушы сорауга җавап белән бүгенге тапшыруны тәмамлыйк әйдәгез, чөнки чыннан да бик күп сораулар яңгырады, бик тәфсилле җаваплар булды. Аллаһка шөкер, инде безнең тамашачыларыбызга үзләренең кызыксындырган
кайтарган, борчыган, менә күңелләрен кытыклап торган шундый сораулар да яңгырады һәм аларга җавап әлхәмдүлилләһ һәрберсенә булды. Аларны язып талып була, яки инде монда истә калдырмам булса безне онлайнда карый аласыз, кабаттан карый аласыз. Инде ишетелмәгән яки безнең тарафтан әйтер бетелмәгән сораулар булса, әйдәгез аларны языгыз, менә шушы экраннарда булган адресларга юллагыз. Без аларны укырбыз, өйрәнербез һәм шушында, шушы студияда җавап кайтарга тырышырбыз. Рөстәм хәзрәт, гадәттәгечә шушында килеп, безгә тәфсилле җавап кайтарганыгыз өчен, үзегезнең вакытыгызны безгә бүләк иткәнегез өчен һәм шушы тамашачыларыбызга бүләк иткәнегез өчен сезгә Аллаһтан рәхмәте булсын, бәрәкәте булсын. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуху. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез имамнан сырык тапшыруын карадыгыз. Әйткәнебезчә, без сездән килгән сорауларга шушында студиябызга килгән хәзрәтләребез белән җавап кайтарга тырышабыз. Алдагы тапшыруларда шулай булсын иде, һәм дә инде Аллаһ Тәгалә һәрбезгә рәхмәт бирсен иде, шәфкатен бирсен иде, сәламәтлектән ташламасын иде. Шушыны теләктә без сезнең белән сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.